Җомга кич белән фаҗига шушы йортта килеп чыккан. 2 яшьлек бала югарыдан егылып төшеп һәлак була. Бүген бөтен микрорайон кайгыда. Подъезд төбенә уенчыклар, чәчәкләр китергәннәр. Бу хәлнең ничек булуын бер кеше дә төгәл әйтә алмый. Подъездагы видеокамера яздырган кадрлардан күренгәнчә, малай ярым шәрә килеш коридорга чыккан. Ул лифт төймәсенә басарга тырышып карый, ләкин буе җитми. Аннан бераз басып торганнан соң балкон ишегенә кереп югала. Ул көнне бала нәкъ менә шушы подъездда уйнап йөргән һәм ул мондагы видеокамераларга эләккән. Гаилә 18-нче катта яши. Монда 2 ишек, алар җиңел ачыла һәм алар аша гомуми балконга чыгарга була. Без монда нәрсә күрәбез? Монда 2 тишек, берсе уң якта, икенчесе сул якта һәм ул менә шушы ачык балконга явып кергән кар, яңгыр сулары агып төшсен өчен махсус монда куелган. Монда яшәүчеләр ул көнне бала нәкъ менә шушы тишектән егылып төшкән дип тә шикләнә. Ул көнне монда әлеге сетка булмый, аны фаҗигадан соң гына куйганнар һәм бу тишекнең размерлары якынча 20-гә 30 сантиметр. Аның биеклеге менә шушы 2 уч кадәр. 18-нче катта яшәүчеләрдән сораштык. Алар ишекне ачарга да, интервью бирергә дә теләмәде. Сетки не было, поставили, наверное, на следующий день. В субботу, наверное, поставили. Вот вы сами как считаете, ребенок оттуда мог выпасть? Не хочу комментировать. Күршеләр сорауларга җавап бирмәде. Бу вакыйга табышмак кебек ди монда яшәүчеләр. Шулай да күпчелек бала 18-нче каттагы тишектән егылып төшкән дип саный. Конечно, может. Ул шуннан төшкәндә, шунда сыяу. Ул шунда сыерлык тишеге юк. Тимере дә юк, бер нәрсә юк. Монда яшәүчеләр балконнардагы су агып чыга торган тишекләр беренче көннән бар иде диләр. Проектировщик ясаган, как мы поняли. Шулай диләр. Ул элегелектән бар, күчкән көннән. Ләкин без бу балкондагы су тишекләренең төрле зурлыкта булуын күрдек. Без чагыштыру өчен астагы каттагы балконнарга да кирип карадык. Һәм ни күрәбез, мондый тишекләр һәр этажда бар, ләкин 18-нче каттага караганда алар кечерәк. Андагысы менә 2 кул сыяшлы булса, мондагысы 1,5 гына. Әлеге йортны төзүче заказчик Казан шәһәренең капиталь төзелеш һәм реконструкция идарәсе диделәр безгә идарәче оешмада. Алар безгә проектта каралган әлеге урынның размерларын җибәрде. 20-гә 38 сантиметр. Димәк, бу А4 бите кадәр тишек. Салават күпре микрорайонында 65 йорт бар. Һәм игътибар итсәк, аларның һәрберсендә су агып чыга торган урын төрлечә ясалган. Менә монысында труба гына чыгып тора, монысында кечкенә генә ара. Хәзер идарә компаниясендә әйтүләренчә, һәр йорт балконында мондый куркыныч урыннарны ямарга туры киләчәк. Әйтик, Нурихан Фаттах урамы 17-нче йортка аркылыга тимер куйганнар. На данный момент, то есть не установлено точное место падения приведших. Бүгенге көндә баланың кайдан егылып төшүе төгәл ачыкланмаган, тикшерү бара. Бу йорт дәүләт экспертизасы узган, кулланылышка тапшырылган. Без конструкциягә бернинди үзгәреш кертмәдек. Управляющая компания никакие изменения, то есть в конструктив дома не вносила. Проектна Тат Инвест граждан проект оешмасы ясаган, аларга үз сорауларыбызны юлладык, җавап көтәбез. Казанның Киров районы прокуратурасында йортның 18-нче катындагы бу тишек проект буенча эшләнгәнен расладылар. Монда закон бузылмаган диләр. Мы подняли проект. Без проектны таптык. Әгәр ул нормативларга туры килмәсә, ул дәүләт экспертизасын үтә алмас иде. Біз аның ГОСТ, ягъни дәүләт стандартларына туры килү-килмәвен әлегә әйтә алмыйбыз. На этот вопрос пока ответа нет. Но проекту соответствует полностью, вот прям сантиметр. Тикшерү комитеты бу фаҗиганың барлык сәбәпләрен ачыклый. Безнең белүебезчә, республикада бу әле беренче шундый очрак. Әгәр дә малайның тишектән төшүе раслана икән, мондый проектларга үзгәреш кертү ихтималы барлыкка киләчәк. Иң мөһиме, баланы караучысыз калдырмау. Монысы инде ата-ана җаваплылыгы. Фирүзә Мәҗитова, Вероника Гайнетдинова, Ләйсән Сәитова, Яңа Гасыр каналы.